أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Müslüman kardeşlerim, biz indi İslam dininde biliriz, cennette en zor dereceye erişken 4 hatun var dedik. Şunun ikisi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin simyasına kağılı. Birisi onun süyüklü hatunu Hacite anabız, ikincisi Fatıma anabız. Şimdi buna bilgirak da eğer de biz şulay etsek, pek İslam'da bulmayan kişiler şunday fikir uyanır. Elbette kaybır Müslümanlarda da İslam'a gelgen şunday fikir uyanırga mümkün. Dünyada bit ol şulay. Kaybır hatta mesela etisi zor jitekşi bugünkünde zor anda baylıkka erişken yolların karamıyoruz. Öyle andan indi anın kızı şulay yok nidir yukarı dereceye erişe. Bütün kişi maqtıyın mına ol istiriştigi bilen şulay buldu ol şunday salatli maqtilar hem bütün kişi bile eğer de anın etisi şuşu yukarında erişemese ol mana erişalmay. Yani şuşu sebeple hem bunda da mana şunday bulurga mümkün. Mana Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin özünün simyası şuna göre Allah şunday dereceye erişken dep oylarga mümkün. Lakin bu dürüst değil. Elbette Allah'ın rizalığına sen kimi buluğa qarab bu urun belgilenmi. Allah Teala fakat kişinin takvalığı bilen, amelleri bilen şu yukarı dereceye ko'tarı. Hem indi biz bilemiz mana turmuşuna qarasak, elbette Allah bunu özlerinin şu büyüklükleri bilen aldılar bu urunna. Özlerinin tırışlıkları bilen, sabırlıkları bilen, özlerinin amelleri bilen, hayırlı turmuşları bilen eriştiler. Hem biz indi şunun sebeplerini qaraganda niçin nindi sebepler bilen Hadice anabız hem Fatıma anabız bu yukarı dereceye erişti. Indi Hadice anabız bilemiz ol en birinci aslında İslam getirgen kişi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem davet bilen gelgenden son ol en birinci imana kelgen kişi. En birinci hem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yerden kolu sözgen kişi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin birinci vaqtda o'zi şansı kelmanda birinci vahiylar inganda qo'rqib şuşu qaytganda u eng birinchi anga şanı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o'zi peygamberliginde bu dürüst mikan, dürüst değil mikan? Yani şuşu farishtaning tavda anın qısıb alıp o'qidib Qur'on oyatining birinchi oyatlari inganda u qo'rqib qaytganda o'zi sheklanib bilib bo'lmay, bu Allohning elchisimi, nindidir jibergan farishtasimi yoki shayton bo'ldimi? U bilmay bunday narsa bilan shirashqani yo'q. Ham o'zining payg'ambar bo'lasini da bilmaydir edi. Ham u şuşu qo'rquvdan qaytganda en birinchi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o'zi ali ko'nglida ishonib bitmaganda menga ikkilanib turganda Hadicha anabız iman keltirdi. Aytdi, sen to'g'onlaringga yordam etasan, sen yaxshilik qilib izgilikni qilasan deb ularni aytdi-da, Alloh taolo senga nacharlik shiyami bu durs hal bo'lurga tegish deb u endi iman keltirdi. Ham shu kundan u Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ga tirak bo'ldi. Ham dindagi shu xizmatlarida anga birinchi yordam qo'li so'zuvchi bo'ldi. O'zining moli bilan, tirishligi bilan, bütün xizmati bilan ol bitinde dereceli hatun edi. Boy turmushda, mo'l turmushda yashagan hatun. Ham shu kundan İslam'a kelish sababli Allohning turmushlarida zo'r sinovlar ketdi. Ham u shu sinovlarni Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem birga o'tdigina tugul, u tirak bo'ldi, yordamchi bo'ldi. Ham endi Fatıma anabızda biz aytdik yuqori darajaga erishdi, o'zining shu sifatlari bilan. Yani biz bilamiz komillikka erishdi, iymon komilligini, amali bilan, qisqagina umrini. Yani u Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'dan so'ng bir necha oydan so'ng o'lib ketdi. Ham 23 yil İslam'da bo'ldi. 28 yaşında aslında bu dünyadan ketib bordi. Shu qisqagina umrida u shu buyuklikka erishdi. Ham endi albatta aytganimcha Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ning qizi bo'lgani uchun tugul, sen shuning qizi deb bugungi dunyoda bit shulay kimnindir bolalari, atilari yoki tug'anlari sababli endi darajalarga erishalar, endi hurmat ko'rsatadilar ularga. Bu albatta bu shiroqqa qog'ilmay. Ona ko'ra biz agar da qarasak Fatıma anabız endi büyük voqealarni qaradik. Birsisi mana u İslamga keldi dedik 5 yoshda. Anga 5 yaş bo'lganda birinchi oyat keldi. Ham u eng birinchi 5 yoshli qiz bugungi bolalar bilan chaqirtirib. O 5 yoshli qiz 5 yaşında İslamni qabul etdi. Shu eng birinchilardan bo'lib, eng birinchi bolalardan bo'lib, ol atisinin şu müracaatına qarşı javob yüzünden imanga keldi. Ham shu kunda o dinde bo'ldi.
Birinchi tapqir biz bilamiz, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga vahiy inga boshlagandan so'ng birinchi u o'zining eng yaqin kishilarine ham eng yaqin tuğanlarına müracaat etdi. Ham da'vat yashirin bordi. Bu vaqtda endi eng birinchi adam Ali shekilli, Abu Bakr shekilli raziyallohu anhu, Hadicha ana shu bir necha kishilar eng yaqin kishilargina qabul etib, ular endi o'zlari shu vaqtga xos ibodatlar qildilar, dinni o'rgandilar. Lekin bir 3-yilda 3 yil o'tgandan so'ng Alloh taoladan oyat indi bu endi oyat Shog'irlar surasida endi hozir o'zining tuğanlarına da'vat qil deb müracaat etdi, kishilarga müracaat etira qo'shdi Alloh taolo. Yashirin da'vat tugul, ochiqdan ochiq o'zining payg'ambar ekanini aytirga ham shu Allohga islomga chaqira qo'shdi. Ham endi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam biz bilamiz, Safa tog'ina kishilarni chaqirdi, shon qoqdi, butun kishi yugurib keldi. Aslida Makkada bit endi shahar desak da, u vaqtda 8-10 ming kishidir ul shahar degani. O'zining kishilar hammalar butunisi tuğanlar, qabila, yaqin tuğanlar, butunisi bir-birini bilgan kishilar, hammalar kelgandan so'ng Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam endi butun shu Makka xalqina müracaat etdi. Ham müracaat etganda nechik müracaat etdi. Aytdi: "Ey Qurayshlar, anda har bir qabilaning ismini atadi. Ey anda Banu Qab qabilasi deb ularga müracaat etdi. Shoy sanab ketdi. Ham aytdi, shu tog'da ol müracaat etgan: "Ey Fatima" dedi. Muhammadning qizi Fatima dedi. O'zingni o'tdan o'zing qutqar dedi. Durustlikda dedi, magar Alloh bilan and etam, men seni Alloh taolaning ashundan saqlab qolmayapman dedi. Ya'ni men sening ating bo'lu sababli senga bir nindida ustunlik bo'lmayacak. U shu qiz bola, agar 3 yildan so'ng qarasa 7-8 yoshli qizga u shulay deb murojaat etdi. Subhanalloh. Ham Fatima anamiz javob berdi. Butun kishi oldinda shu murojaat 7 yoshli qiz, biz 7 yoshli bolalar 8 yoshli bolalarimizga sumkalarini ko'tarib borib maktabdan qarshi olib eltib qo'yamiz. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ushbu qizini murojaat etdi. Din, tirish qizim dedi. Biz hali aytamiz, bolik bo'lgach ustuna tushali, hali kerak tugul. Lekin Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdi: "Fatima qizim, tirish, Allohning jahannam o'tidan o'zini saqla, men senga yordam eta olmayapman agarda sen o'zing tirishmasan" dedi. Sen mening qizim bo'luv sababli bir senga ustunlik bo'lmayacak dedi. Ham shu kundan Fatima anamiz mana shu islomni qabul etdi, uning bolachog'i bo'lmadi. Ham shu vaqtdan u din yo'lida tirishlik ko'rsatdi. Kichkina vaqtdan. Mana shuning bilan shu kichkinadan dinda bo'luv bilan, shu ixlosligi bilan u buyuk darajaga erishdi. Yuqori imonga, yuqori darajaga yengilgina erishib bo'lmay, shu sinovlar, og'irliklar osha, mashaqqatlar osha sabrlik bilan erishib bo'ladi. Sabrlik yorti iymon. Ham u islom talab etgan butun ülkedagi sabrliklarni o'tdi. Sabrlikning turlisi bor bit. Sabrlik bor, ibodatlarga sabr qilishga kerak. Bundan bir turli sabrlik Alloh qo'shganlarni o'tadi. Alloh deganlardan tiyiluvda sabrlik kerak. Ham turmushdagi mashaqqat, og'irliklarga butunisini sabr qilish kerak. Har birisi sabrlikni ayrim birini talab etadi. Ham Fatima anamiz shu sinovlarning barasida eng zo'rlarini o'tdi, eng og'ir sinovlarga duchor bo'ldi. Fatima anamiz qachon Makkada vaqtda islomning dushmanlari ularga bugun biz anglaymiz, sanksiya e'lon etdilar. Bugunchi so'z bilan aytganda, ya'ni bir kim ular bilan savdo etmay, oshirga bermay, ular 3 oy bo'yi shunday izolyatsiyada bo'ldilar. Ham shunday darajaga keldilar, ular oshirlarına yo'q edi. Bu vaqtda ular musulmonlar oshab turdi, qoyri, yo'froq oshagan vaqtlari bo'ldi. Ham bu sinovni Fatima onamiz shu atiyanilar bilan shu birinchi musulmonlar bilan birga o'tdi. Hadicha onamiz shu sinovlar sababli og'riy boshladi. Ham endi mana bu boykot bitgandan so'ng, shu sanksiya bitgandan so'ng endi u shu sovuq olmisha 10-yilda vafot bo'lib ketdi. Alloh taolo rozi bo'lsin. Ham mana shu og'irliklarni birga o'tib, Hadicha onamizning buyuk tarbiyasini olib, shu buyuk xotindan shu vaqtda endi shu sinovlarni o'tgandan so'ng endi umri oxirina yetganda albatta u bilmay, bir vaqt Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga Hadicha onamiz endi rizq keltirdi. Ondan oldin anga Jibril alayhisalom keldi de aytdi: "Hozir dedi senga Hadicha kelashak dedi. Xotining dedi, sen anga suyunishli xabar ayt. Alloh taolo uning salamini yetkir." Ya'ni Alloh Jibril alayhisalom u payg'ambarlarga keladi.
Аңа күрә ул пәйгамбәргә килеп, Аллаһның сәламын кемгә? Хадиша анабызга китерде. Субханалла, кем моңа ирешә ала? Хәзер керәчәк диде. Син аңа Аллаһның сәламын җиткер, һәм минем сәламны җиткер диде. Һәм әйт диде. Аңа җәннәттә шушы авырлыклар сәбәпле, шушы сынаулары тормышында үткән сынауларны үтү сәбәпле аңа диде, шушы җимчук, полы, иче куы җимчуктан, без бу дөньяда кызыл балчыктан төзек, Аллаһ Тәгалә әйтте аңа шушы җимчуктан аңа сарайлар төзелде диде. Һәм анда бернинди шушы ару талу тавыш булмаячак диде. Субханалла. Мөселман кардәшләрем, менә бу бөек хатын вафат булды. Хадиша Фатима анабыз әнисен җирләде. Әнисенең югалтуын, шушы әлбит ул вакытта үсмер кыз бала гына, без әйттек шушы әнисез калды, 15 яшьлек кыз бала. Ул үзенең гомерендә үзенең бөтен 4 апасын, 3 апасын һәм 2 энекәшен үлемен кичерде. Аларны үтте һәм исламда булган бөтен авырлыкларны үтте. Һәм без әйттек, ул пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям гелбергәе. Аңа юктан гына әйтмәделәр, Уммул Абига дип. Ягъни үзенең атасының анасы дип аңа кушамат тактылар. Ни өчен? Чөнки ул пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллямга әнисе ролен үтәде. Ул аны саклады, ул аны кыз бала бит ул. Ул бит әле кыз бала. Ул аны саклады, ул аны яклады, ул аны аның өчен борчылды. Ялгыз калган пәйгамбәргә Хадиша анабыз үлгәннән соң ул аңа шушы хезмәтен куйды. Инде бер вакыт без беләбез, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллямне исламның дошманнары бик каты җәберләде. Аның өстенә шушы үләксә ташлаганнан соң ул килеп чыкты. Аның һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллямне яклап шушы кафирләр, ул бит ирләр, ул дәһшәтле ирләр, улардан курыкмыйча килеп әтисене җылый-җылый өстен чистартты. Икенче бер вакыт шулай ук шул ук Кагбатуллахта Абу Джахил, яңадан шул ук Абу Джахил. Һәм инде тагын бер унлап исламның дошманнары пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям намаз укырга килгәннән соң алар аның өстеннән мәсхәрә кыла башладылар. Һәр вакытта шуңа төрле сүзләр әйтеп аны төртә башладылар, ягъни аны бергәли башладылар. 10 кеше пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллямга каршы төрле сүзләр белән инде үзләренең белмим ул нәрсә белән тамамланган булыр. Тагын Фатима анабыз килеп чыкты. Тагын Фатима анабыз килеп чыкты, кулларына ташлар күтәреп килде. Курыкмыйча, шушы кыз бала бит ул. Ул бит кыз бала, 12-13 яшьлек кыз бала килде. Ул әйтте, Аллаһ белән ант итәм диде. Минем әтиемне хәзер калдырмасагыз, мин сезнең таш белән башларыгызны тишеп бетерәм диде. Ул шундый курыкмыйча, беркемнән курыкмыйча пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям үзенең әтисен якларга ташланды. Һәм шу исламның дошманнары күрде, һәм туктарга мәҗбүр булды. Ул шулай итеп пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям алып китте. Ләкин без шуны вакыйгалар карыйбыз да, кайчан пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллямгә зыян китерәләр, Фатима анабыз килеп чыга. Ни өчен шулай? Чөнки ул менә шу бала вакыттан кайчан әтисе әйтте, "Эй Фатима кызым, үзең өчен үзең тырыш" дигәннән соң, ул тырыша башлады. Ул ислам өчен исламда яши башлады, аның балачагы булмады. Һәм нәрсәгә ул килеп чыгадыр иде бу вакытта? Чөнки ул яшерен әтисе артыннан йөридер иде. Әтисе өчен борчыладыр иде, аны саклап йөридер иде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям күрми, ауланың артыннан йөридер. Һәм кайчан шушы исламның дошманнары пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллямгә инде зыян китергәндә, ул йөгереп килеп ташлана иде. Дәһшәтле итеп ташланадыр һәм гел пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллямгә терәк буладыр шушы авыр минутларда. Инде шулай ук сабырлыкның бер төре дидек, ул инде әлбәттә тумыш авырлыкларына сабырлык. Әлбәттә ул гыйбадәтләрдә дә сабырлык кылды. Ул без әйтмибез харамнарда, бу төр сабырлык инде камил дәрәҗәдә. Ләкин кеше күпчелек вакытта шулай ук сынанса тормыш авырлыкларына сынып ризалык белдерми, ризасызлык белдерә тормышы белән, шушы халәте белән. Ул монсына иң сабырлардан булды. Әйткәнебезчә, шушы бөтен мөселманнар белән, әтисе белән, әнисе белән исламда булган бөтен авырлыкларны бергә үтте, бөтен мәшәкатьләрне үтте. Һәм ул иң мөһиме әс белән канагать була белде тормышта. Бер кайчан да зарланмады, нинди генә авыр хәлләрдә бер нәрсәсе булмаган вакытта да, ач булганда да, ачлыкта калганда да бер кайчан да тормыштан зарланмады. Әлхәмдүлиллаһ дип, шушы шартларда яши белде. Монсына инде бик сирәк кеше, сәләтле, бик сирәк кеше бу сынауларны үтәлә. Мәгәр менә исламда иң тәрбия бирә торган нәрсә, кешене югары иманга җиткерә торган нәрсә менә шушы.
dünya nimetlерine kızıkmışa ez bilen yaşay bilу. Bugün köp кенә мөселманнар нәрсә зыян күрә? Дөнья белән алданып китә. Дөнья белән алданып китә, дөнья әшелгән вакытта дөньяга бирелеп, дөньяга кызыгып ярый бит, бу халал бит, беркем дә тыймаган. Халалны файдаланырга була дип кирип китәсең һәм дөньяга чумасың һәм шул сәбәпле синең иманыңа зыян килә, бик күп зыянга дучар буласың. Аллаһ Тәала Куръанда кисәтте. Әгъуду биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Иннама амвалукум ва ауладукум фитнату, валлаһу индәһу аҗрун газим ди. Аллаһ Тәала безне кисәтә. Бу балаларыгызда, бу малларыгызда, дөнья малында монда фитнә бар ди. Харам дими. Мөселманнар үзенең байлык була икән, үзләре теләгәнчә халал шикләрдә моны кулланалар. Халал әйберне сатып алалар. Вәләкин Аллаһ Тәала әйтә, монда фитнә бар. Фитнә бу. Шуның белән алданасың, халал дип булсын алданасың һәм күбрәк дөньяга баткан сайын, күбрәк алган сайын дөньяга син бәйләнәсең һәм синең бу инде динеңне онтыра, гыйбадәтләреңә зыян китергән мөмкин. Күпчелек вакытта шулай була да, кеше туктап кала белми, сиген белми, нәфсне туктата белми. Аллаһ Тәала икенче бер аятта әйтә, сезне шушы балаларыгыз, дөнья малларыгыз, балаларыгыз Аллаһның зикреннән туктатмасын. Зикрен дигәндә Аллаһны сезне истә тотудан туктатмасын. Мәгәр кеше дөньяга күбрәк кергән сайын бу вакытта Аллаһны оныта. Аны дөньясы шатландыра, бүген тегене эшлим, моны эшлим. Халалда булса да, тегене сатып ала, моны сатып ала. Күбрәк алган сайын аның мәшәккате дә арта. Иң зуррак булган сайын ул дине тотар өчен күбрәк мәшәккать, күбрәк игътибар кирәк була. Күбрәк акча, газына яки башка нәрсәсенә. Киемең күбрәк булган сайын, нәрсә? Синең сайланып торырга туры килә. Бүген кайсын кием икән, бүген кием икән, моны кием икән. 1 минут вакытын шушы кайсын кию турында уйлап үтте гомеренә. Сары булды, нәрсә кирәк иде. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям моны аңлаганга күрә ул бер кием белән яшәде. Бер кием белән яшәде һәм киясе юк, бер кием бар икән, алдында кидән уйлыйсы юк, бүген нәрсә кием икән дип. Шулаймы? Синең ашауга холодильник тулы әйбер икән, әчеп уйлап тормыйсың. Бүген нәрсә пешерим икән, нәрсә ашыйм икән. Булганы белән ашыйсың да альхамдулиллах дисең. Һәм калган вакытын нәрсә бу син Аллаһ синең бер кашында исеннән чыкмый. Шуңа күрә без менә шушы сынауны үтәлмибез. Үзебезне ниндидер бер шиккә куеп тоталмыйбыз, күпчелек вакытта бу шикләрдән чыгып китәбез. Инде ул шулай ук Ухуд сугышында без беләбез. Ухуд сугышындан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям үлемнән калды. Без бит хәзер беләбез. Ул кашан үлгәнен, ул Ухуд сугышында ничек исән калганын, анда бит берничә кешене саклап калды. Душманнар шундый момент тауга китереп кыстылар. Ниндидер мөгъҗиза булмаса, ул үтәргә тиеш. Акыл белән караганда без бит белмибез, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям күпме яши, кайчан китәсен улакта кешеләр белмидер иде. Белми, шуңа күрә инде аның яраланды, аның башына сугып, эшлеме батып кирде, тешләре тиште, битләре канады, ярылды, бик күп зыян күрде һәм әздән генә аны тауга алып калдырып исән калды. Соңгы мизгелдә генә күп мөселманнар аны яклап халак булды. Һәм шуннан соң иң беренче кем иде аны ярдәм кулы сузган? Фатима анабыз. Ул да шунда иде. Ул әтисенең каннарын сөртте, аны чистартты. Bundan гына түгел. Мондый авыр вакытта иң якын кешене күрү, иң сөйүкле кешене күрү, бу инде кайчан Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең хатынын югалтты, балаларын югалтты. Фатима анабыз әйткәнчә аңа иң якын кеше иде. Иң якын кеше һәм аңа иң сөйүнеч шатлык бирә торган кеше иде. Һәм әлбәттә аның янында булуы, шушы сүзләре кемдә сөртә аларны? Ләкин Фатима анабызның янында булуы, терәк булуы, әлбәттә ул аңа ниндидер җиңеллекләр бирәдер иде. Без әйттек, ул Алига бирде. Али Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва салламның кызын бик матур кыз иде, бик күп дәрәҗәле, бай сахабалар сорады. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям аларны бик йомшак кына, юк, ул сезгә анда яшьрәк була дип аларга бирмәде. Чөнки Аллаһтан билгеләгән иде аңа Алига кияүгә чыгарга тиеш иде. Һәм без инде аның кияүгә чыкканы турында сөйләгән бар. Һәм алар бик матур тордылар. Бу тормышта бит җәннәткә кирүгә сәбәпче булды. Менә шушы семья тормышындагы мәшәкатьләргә ул сабыр итә билде. Бер нәрсәсе булмаганда да ул бер кашын да зарланмады. Бүтән йорт хезмәтен үзе башкарды. Шушы кыска гына гомердә 18 яшьтән 10 ел никахлы тормышында ул 5 бала алып кайтты. Аның кайберләре кичкенә вакытта халак булдылар. Хәле буларны да бит үтәргә кирәк. Баланы югалту, аны алып кайтырга, күтәрергә кирәк. Һәм инде Хасан Хусейн иң танылган аның нәселе киткән Зәйнәп кызы шундый балалар тәрбияләде.
Үзләре камил дәрәҗәгә ирешкән балалар калдырды. Хасан Хусейн җәннәттә, Аллаһ Тәала хәбәр бирде, җәннәттә алар шулай ук шушы яшьләрнең җитәкчесе булачак, югары дәрәҗәдә, җәннәттә генә түгел, җәннәттә югары дәрәҗәдә булачак. Ул бит пәйгамбәрнең оныклары булу сәбәпле түгел. Шулай ук алар исламда зур галимнәр, зур изгелек, зур эшләр эшләгән өчен шушы дәрәҗәгә иреште. Әлбәттә, бу Фатима анабызның әни буларак дөрес тәрбия бирүе, bütün аларның хакларын үтәү сәбәпче иде. Инде шундый без тормышында, шушы Али белән тормышында ул бик зур сабырлык күрсәтте, чөнки ире ислам юлында семьяга тиешле игътибарны бирә алмый, хатынына ярдәм итә алмый, һәм шушы bütün йорт мәшәкате Фатима анабызның өстенә төште. Ул зарланмады. Ул bütün хезмәтне башкарды. Без андый хезмәтләрне бүген күз алдына китерәбез. Безнең хатыннарыбызның андый хезмәтләре юк бүген. Без кир җуыдым әле бүген дип сөйләшәбез. Нинди кир җуы? Нинди кир җуы? Машинага аргыттым, парашютны үзе җуы, үзе киптер бирә. Моны әйтәсе дә юк. Ашарга пешердем. Мультиваркага тыгып куйдым да ул пеште. Әйберләрне аргыттым. Дип ниндидер бу инде әзерләүгә керми. Фатима аны белән чагыштырган. Чөнки ул ипи пешерсә, ипинең онын үзе шушы тегермәндә тарта дери кулы белән. Ул бит кыз бала. Хатын авыр шушы он булсын өчен ул бит ташлар авыр, аның кулларына мазуллар чыгып бетә. Һәм алар шушы семья мәшәкатенә сабыр кылды. Иренә әйтмәде, син анда менә миңа булышмыйсың да, минем менә bütün шушы авыр хәлдә дип әйтмәде. Сабырлык кылды, бер кашында ризасызлык белдермәде. Бер вакыт шундый вакыйга булды. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям Фатима анабызга килде, ул гел киләдер яларга. Гел кайгыртып торадыр сөйкле кызының тормышын. Алины бик ярата иде, икесен дә ярата иде. Һәм килсә карый, Фатима анабыз күңелсез, Али юк, ул аңлады, булар арасында ниндидер аңлашылмай үпкә булган. Һәм инде ул кайда дип сорады, ул чыгып китте диде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям аны эзләп китте. Кая китте инде? Мәчеткә китте. Мәчеткә барса, Али шунда йоклап ята. Йоклап ята. Бүгенге шикелле мәчет түгел инде ул. Ул шуқым җирдә, аны өскә кояш төшмәсен өчен ниндидер пальмия фраклары каплаган, ул мәчетләр шундый иде. Һәм ул анда йоклап ята. Менә монда да безгә үрнәк бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям кызыннан сорамады, нәрсә булды? Нишәтте ул сине тагын? Мин аңа нинди кызны бирдем? Без бит шулай була. Безнең кызыбыз белән кызларыбыз булып, анда ниндидер семьяларында проблема булса, без кемне гаеплибез? Обязательно кияү гаепле. Һич шиксез. Мин аңа шундый кызны бирдем, алмадай кызны бирдем. Ул аны шулай әйтми, булай әйтми. Кара эшләтә аны. Яки тегене таләп итә, моны таләп итә. Без һәрвакытта кияү гаепле. Һәм шулай ук кияү ягыннан булган, егет ягыннан булган әти-әнисе яки туганнары кызны гаепли һәрвакытта. Без сорыйбыз һәм һәрвакытта кеше зарлана башлый. Кыздан сорасаң, кыз зарлана инде. Үзен гаепләми. Үзенекен карамый, кеше шундый бит. Ул ирен гаепли. Менә мин шулай әйттем, ул шулай әйттерде миңа дип, ул ирен гаепләячәк. Иреннән сорасаң, кем гаепле дип килеп, ул вакыйганы шулай әйтеп сөйләячәк, хатын гаепле. Монда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сорап тормады, кирәк түгел. Чөнки менә бу шушы әти-әнинең катнашуы күпчелек вакытта семьяның аерылуына китерә. Әти-әни монда вакытта исламча булырга тиеш. Исламда һәр нәрсәнең кагыйдәләре бар. Талак исламда юк дип белегез. Талак ул иң соңгы чара. Иң соңгы чара, һәм моңа талакка барып җиткәнче без bütün стадияларны үтәргә тиешбез. Һәм талакка барып җиткермәскә тиешбез семья тормышын. Ул исключительный очракларда гына талакка барып җитә, ниндидер зур гөнаһлар эшләнеп, ниндидер зур хаклар бозылса гына талак инде барырга була. Ул шул вакытта гына талак хукукын файдаланырга була. Инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сорап тормады, кызның нәрсә булды? Аңлады, ниндидер аңлашылмаучылык. Димәк, монда тизрәк буларны кушарга кирәк. Ул икесен дә ярата. Китте, мәчеттә табып алды. Ул йоклап ята, тузаңа буялып биткән, балчыкта йоклагач. Ул килеп яратып кына, Абу Тураб, тор иде, тор. Абу Тураб, балчыкның атасы диде. Балчыкның атасы, аның балчыгын кага тор иде диде. Ул аны торгызды, сорап тормады, нәрсә булды? Дип вакыйганы сорап торган. Бу мөһим түгел. Вакыйга нәрсә булганы мөһим түгел. Алар инде зур мәшәкать була алмый аларны, чөнки алар икесе дә шундый югары дәрәҗәдә кеше. Ул аны алып кайтып китте. Әйдә, өеңә кайтабыз дип. Чөнки мондый вакытта инде кайбер вакытта бозыла да, ике якта ялып тора, яки ни шайтан тора, син беренче барма, ул гаепле, яки икесе дә ялып тора, нәрсәдә тота.
Ул вакытта тизрәк инде шушы арадагы аңлашылмаучылыкны бетереп, кушылырга кирәк инде. Пәйгамбер саллаллаху алейhi ва саллям аны алып кайтып китте. Аңа күрә Фатима анабызның шушы бер күлмәге, өйдә бөтен хезмәтне башкара. Аллары майланып беткән иде. Күлмәгенең аны алыштырып жуарга вакыты юк, балалары кичкенә. Шундый, ләкин ул зарланмады. Ул бөтен хезмәтне башкарды. Куллары мазул. Монда мазул чыгып беткән иде, катып беткән иде. Бер вакыт шулай ук бүген инде бер вакыйга безгә монда бик зур файда бар. Без моны куллана алабыз. Фатима анабыз сәбәпле безгә шундый бер мөмкинлек шулай ук тудырылды. Без инде үткән вагазларда шушы эш булган вакытта, икенче вакыйга, тормыштагы шу авыр вакытта Пәйгамбер саллаллаху алейhi ва саллям аларга өйрәткән дуганы караган идек. Бу дуганы кулланып, алар шушы авырлыклардан чыктылар. Һәм безгә дә ул дуганы кулланырга кирәк. Менә кулланып карасагыз, аның тәэсирен тоячаксыз. Анысы инде үткән вагазда. Бүген шулай ук бер вакыйга Фатима анабыз сәбәпле. Шулай ук Али разияллаһу анһу бер вакыт өенә кайтса, карый, хатынның күлмәкләре майланып беткән. Талчыккан, хезмәттән күренеп тора, арыган, ләкин ул зарланмый. Куллары кытыршыланып беткән, шушы иң бийек хатынның җир йөзендәге иң бийек хатын, җәннәттә иң бийек дәрәҗәгә ирешәчәк, бу дөньяда иң камил хатын, ләкин шушы дәрәҗәдә. Безнең бүгенге заманнарда, элек вакытта 3 тиңгәрман хатын-кызлар дәрәҗәгә ия. Аларны зурлыйлар, мактыйлар, алар үзләрен әллә кемгә саныйлар, әллә инде исемнәр бирәләр. Асылда Аллаһ каршындагы бәядән караганда алар 3 тиңдә тормый. Үзләренең әхлак адабы белән, эшләгән гамәлләре белән, яшәешләре белән алар 3 тиңдә тормый. Бу бөек хатын шушы халәттә. Әлбәттә, Али күрде, аның күңеле борчыла, чөнки ул ярдәм итә алмый. Ләкин бит ул урамда йөреп түгел, яки нәрсәдә эшләмәү, ислам динендә йөрү сәбәпле, ул ислам дине мәшәкате белән йөрү сәбәпле хатынына ярдәм итә алмый. Һәм хатыны шундый авыр хәлдә, талчыккан, арыган, йокы җитми, кичкенә балалар белән йоклап булмый үзен теләгәнчә. Һәм ул әйтте, бүген диде, безгә шушы әсирләр кайтты диде. Ниндидер сугыштан әсирләр булды. Син әтиеңнән берәр ярдәмче сорашы үзеңә. Сиңа җиңелрәк булыр иде диде. Һәм инде Фатима анабыз китте. Дөрестән дә ул өлгерми бөтен мәшәкатьне, йорт мәшәкатен алып барга ул китте әтисенә. Барса, Пәйгамбер саллаллаһу алейhi ва саллям өйдә түгел иде. Айша анабыз каршы алды, ул аңлатты нәрсә икәнен, нәрсә булганын. Шундый бер әсир, бер хезмәтче безгә бирмәс микән, миңа җиңелрәк булыр иде дип. Һәм кайтып китте. Пәйгамбер саллаллаһу алейhi ва саллям кайтканнан соң, Айша анабыз, Аллаһ разый булсын, аңа инде бу вакыйганы сөйләде. Фатима килгән иде. Шулай булды. Инде кич белән Пәйгамбер саллаллаһу алейhi ва саллям алар янына китте. Алар инде йокларга яткан. Ләкин йокларга яталар. Күз алдына китерик, без әйттек, аларның өендә шундый вакытлар бар иде, бернинди җиһаз да юк. Ягъни сарык тиресе, җиһаз нәрсә иде, сарык тиресе, җонны ягына әйләндереп, алар шунда йоклыйлар. Көндез кире ягына әйләндереп, анда ашъяулык буларак аның өстендә ризык ашыйлар. Һәм алар икесе ята иде. Аларның шушы өстенә кабул итә торган одеялы, менә ул бит инде шул бер якка озынча, шакмаклы була озынча. Әгәр дә озынча капласалар, ике ягыннан икесе бергә ятканда ике як ачык буладыр инде. Әгәр дә инде аркылыга куйсалар, аяклары капланып бетми. Шушындый яталар. Алар инде Пәйгамбер саллаллаһу алейhi ва саллям кергәннән соң тормакчы булдылар. Пәйгамбер саллаллаһу алейhi ва саллям аларга тормагыз диде. Аларның арасына килеп утырды, икесе арасына килеп утырды. Һәм алар әйткәнчә, Пәйгамбернең шушы тиеп тору сәбәпле салкынлыгын тойдык дип инде. Һәм ул әйтте: "Мин сезгә диде, шундый нәрсә өйрәтәм диде. Шундый сүзләр өйрәтәм диде. Сез шуны куллансагыз, ул сезгә хезмәтчедән дә хәерле булачак" диде. Ягъни хезмәтче алып килмәде. Бу хезмәтчегә караганда да хәерлерәк эш. Чөнки хезмәтче бүген бар, иртәгә булмаска мөмкин. Ләкин мондый вакыйгалар кешенең тормышында булырга мөмкин, авырлыклар. Син бит хезмәтче таба алмыйсың. Булар инде бу вакытта күрде, башка мөмкинлек юк. Хезмәтче алса гына йорт эше әзрәк җиңеләячәк һәм бөтенесенә өлгереп булачак. Шуңа күрә аларның күзлегеннән шулай дип Пәйгамбер саллаллаһу алейhi ва саллям тагын да хәерле нәрсә белән килде. Теге вакытта да без теге вакыйганы үткән вакытта сөйләгәндә нәрсә, алар эшлектән бер нәрсә ашау булмаганда килделәр, нәрсә ризык кына монда коткарып төсиде. Ләкин Пәйгамбер саллаллаһу алейhi ва саллям аларга дуа өйрәтте.
Чөнки булырга мөмкин, эш буласың, ләкин барып сорарлык җир булмый, син ризык юк. Булырга мөмкин. Бу вакытта бу моннан да соң, бу һәрбер шундый вакыйгада бу сиңа ярдәм итә торган сүзләр иде. Һәм монда да мин сезгә шундый сүзләр өйрәтәм диде. Бу сезгә иң хәерле булачак диде. Икенче көнне бу хезмәтчегез булганга караганда хәерле була. Нинди сүзләр ди? Без аны беләбез. Ул җиңел истә калдырырга. Беренчесе тәсбихның сүзе бар. Әлхәмдүлилләх, субханаллах, әлхәмдүлилләх, Аллаһу акбар. Беренчесе Аллаһу акбарны 34 тапкыр әйтәсең. Без тәсбих тартканда 33 тапкыр, ләкин бу чиракта 34 тапкыр әйтергә кирәк. Һәм калганда субханаллах, әлхәмдүлилләх 33 тапкыр шулай кала. Йоклар алдыннан. Әгәр дә сез шуны әйтсәгез диде, икенче көнне сезгә хезмәтче булганга караганда хәерлерәк диде. Димәк, ярдәм булачак. Без тикшермибез, нинди ярдәм? Фәрештәләр сиңа күренмичә ярдәм итәме? Яки Аллаһның рәхмәте килеп бөтен эшләрен җиңгеләйме? Димәк, хезмәтче булса да, хезмәтчедән дә хәерлерәк. Синең бу эшләрең җиңел башкарылачак. Һәм Али әйтте, шул көннән соң диде, мин гел шушы зикрне әйтә башлыйм диде. Менә ваазны тыңлаганнан соң эшләп карагыз шуны, әйтеп карагыз, сез аны тоячаксыз. Чөнки ул бик сүзләр. Һәрберебезнең ниндидер эше күп булырга мөмкин, иртәгә хөкүмәт эшендә булсын, ниндидер эштә булсын, ой, иртәгә ничек өлгергә инде, шуны хәтлеш сыеп булмый инде дип уйлыйсыз. Көн саен бу авыр түгел, бу берничә 10 секунд эчендә без моны йоклар алдыннан әйтә алабыз. Йоклар алдында әйттек, иртәгә бөтен эшне өлгәрсен, вакытында калачак. Һәм күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, бу хезмәтчегә ия булганнан да сезнең өчен хәерлерәк диде. Менә Фатима аның сәбәбе безгә тагын бер Аллаһ Тәгаләдән нинди рәхмәт килде. Нинди сүзләр бу бит аның сәбәпле, теге догада аның сәбәпле без беләбез. Я әүвәләл әүвәлин, я ахирәл ахирин, я зәл кувватил матин, я рахимәл масакин, я архамәр рахимин. Әйтеп карагыз. Монысы менә шушы әшлек ниндидер килеп терәлгән вакытта әйтәсе икән. Моның инде үзенең шартлары бар иде, нәрсәләрдән ярдәм бирә, амасында монысы бик җиңел. Йокларга ятыр алдыннан әйттем һәм иртәгә көнне син җиңеллек белән үтәчәк. Аллаһ Тәгалә шушы белемнәрне онытмыйча кулланып тормышыбызда моннан файдаланырга насыйп әйләсен. Шуны хәтле күп дугалар бар ислам динендә. Һәрбер чиракка без куллана белмибез. Безнең ул как инструментлар бар, но исламнан без ул инструментны кулланамыз, шул сәбәпле күп кенә тормышта авырлыкларыбыз бар. Инде менә без Пәйгамбәр әйттек, Фатима абзы тагын бер җәннәткә китергән, аны шушы югары дәрәҗәгә китергән сәбәбе ул ир хатыны була белү. Хатын кызны гомумән җәннәт юлы только ир аша асылда. Һәм иман камиллеге только семья аша. Иң зур камиллек, иң зур эшләр хатын кыз эшли алган, ул семья аша гына. Аның җәннәт ишекләре семья аша. Әгәр дә семьясы булып торып, бу ишекләрне ачалмый икән, хатын кыз җәннәткә валлаһи алам башка юллар белән керә алмый. Әгәр дә семьясы бар, иренең хакын хакламый икән, да бүген шулай. Иренең хакын хакламый, эшләргә чыгалар. Иренең рөхсәтеннән башка. Ниндидер җәмгыятьтә карыйсың, тыштан караганда сокланырлык, әллә инде чаралар оештыралар, мероприятиялар оештыралар, ниндидер мәдрәсәләр әшәләр, бакчалар аша, бу сезнең эш түгел. Бу сезнең эш түгел, бу ирләрнең эше. Һәм бу эш сезне җәннәткә китерми, тыштан матур булса да, кешеләр сокланса да, үзеңне шайтан сезгә шулай күрсәтсә дә, менә син инде мөһим эш шикелле булса да, юк. Если әгәр дә синең семьяң бар икән, синең җәннәт ишеген семьяда. Ялгышырга ярамый, алданырга ярамый. Семья, ир хакын хаклау, семья хакын хаклау, балалар хакын хаклау, җәннәт юлы. Үзенең баланы каядыр бакчага биреп, ирен семья эшен калдырып, бизнесларда йөрү, бу ислам юл түгел. Исламда җәннәткә китерә торган түгел, хатын кызлар өчен. Шуңа күрә инде алданырга ярамый, ирегез бар икән, әгәр дә сез дөрестән дә Аллаһ ризалыгына ирешергә телисез икән, җәннәткә ирешергә телисез икән, менә семья сезнеке. Әгәр дә семьяң була торып, кайдадыр йөреп, мин җәннәт нинди матур, сез ялганлыйсыз. Сезнең семьяда утырасыгыз килми. Шушы хакны хаклыйсы килми, рәхәт тегендә йөрү, бизнес белән шөгыльләнү, хатын кызлар белән очрашу, ниндидер чаралар оештырып, матур сүзләр сөйләшү, мөселман хатын кызлар белән аралашып йөрү, ул рәхәт. Сез семьядан качып йөрисез моны. Күпчелек вакытта. Монда бөтен 100% случайга да әйтмибез. Төрле чираклар була. Ләкин күпчелек вакытта бүгенге җәмгыятьтә хатын кызларның дине дөрес юнәлештә бармый. Дөрес юнәлештә бармый. Шундый хатын кызлар башкаларын кызыктыра. Аларның идә утырасы килми, тегеләргә кызыга. Ул яктан да алар шушы бер кумирга әйләнәләр.
исламнан хатын-кызларның бузылуына сәбәпче була шундый йөргән хатын-кызлар. Аларга кызыга. Менә ич, семьяда утырмый рәхәт, һәм бу асылда төбенә чык карасан, исламны таркатучы булып тора. Чөнки алар бүгенге хатын-кызларга кумир булалар. Алар яхшы хатын булып семьяда, семья аша җәннәткә омтылмыйлар. Инде шуңа күрә ул инде иренә камил хатын булу белән, менә шушы семья авырлыкларына сабыр кылу белән бу югары дәрәҗәгә иреште берсесе. Камил иманга иреште. Шулай ук бер вакыйга булды. Менә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям аны тәрбияләде. Дөрес, сәбәпләре күп. Аның тәрбиячесе Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям иде. Аның тәрбиячесе Фатима анабызның Хадича анабыз иде. Алар белән бүтән сынауны үтте. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям үткән бүтән сынауны Фатима анабыз үтте. Әле ул аны бит күңеленнән кичерде. Ул бит хатын-кыз буларак бу вакыйгалар Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям аңа ир кеше ул. Аңа сүз әйтсәләр дә, аңа суксалар да булса, ул ир кеше. Аңа Аллаһ Тәгалә зур сабырлык бирде. Фатима анабыз бит аны ул икенче төрле кичерә. Ул хисләр белән кичерә. Шушы авырлыкларны. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям аны ничек тәрбияләде? Менә, мәсәлән, шундый вакыйга булды. Бер тапкыр Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте. Менә диде, бар диде бер хатын диде. Ул җәннәткә иң беренче ярдәм булып керәчәк диде. Фатима анабыз аптырады. Я әтим, я Расулулла, ул миннән дә алдан керәчәкме? Ягъни Фатима анабыз җәннәттә иң бөек хатын-кызларның берсе, җәннәткә керәчәк. Ләкин Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, иң беренче бүтән хатын-кызлардан алдан керәчәк хатын бар диде. Фалан җирдә диде. Әгәр дә син аның белән танышырга теләсәң, нәрсәгә ул шушы дәрәҗәгә иреште? Бүтән хатын-кызлардан алдан керә торган дәрәҗәгә иреште, син барып күрә аласың диде. Һәм ул аның кайда, нинди хатын икәнен әйтте, кая барасың. Әлбәттә Фатима анабыз моны белергә теләде. Нәрсә белән ул, нәрсә сәбәпче булган бу хатынга бүтән мөселман хатын-кызларын узып, шушы җәннәткә беренче күрү. Бу бит бөек иман дәрәҗәсенә ирешкән дигән сүз. Һәм ул китте ул хатынны эзләп. Барса тапты, бу ине Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән юл белән ишекне шакыды. Һәм ишек артыннан бик тә зәгыйфь, авыру бер карт хатын-кыз тавыш ишетелде. Кем бар анда? Мин Фатима, анда Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллямның кызы дип әйтте. Ул хатын сөенде. Ой, әлхәмдүлилләһ, Аллаһка шөкер булсын. Мин сезне күрергә теләгән идем. Ләкин мин өйдән чыгалмыйм. Чыгалмау сәбәпле мин сезне күрә алмадым. Аллаһ разый булсын. Шушы сезнең килүегезгә дип ул әйтте. Ләкин диде, мин сезгә ишекне ачалмыйм диде. Чөнки мин бүген иремнән рөхсәт алмадым сезне кертергә диде. Әгәр дә теләсәгез, иртәгә килсәгез, мин сезнең өчен рөхсәт алам кертергә диде. Фатима анабыз икенче көнне килде. Ләкин өйдә баласын Хасанны калдырырга мөмкинлек булмады. Хасан белән килде. Улы белән килде. Хасан белән килсә, теге хатын янында кеше бар икән белгәч, мин сезне кертә алмыйм диде. Мин иреннән рөхсәт алдым, сезнең өчен генә. Сезне кертергәне. Ләкин иртәгә килсәгез, мин малайыгыз өчен дә, икегез өчен дә рөхсәт алам, шунда кертә алам диде. Икенче көнне Фатима анабыз килде Хасан Хусейн белән. Хусейнны калдырып булмады. Теге хатын янәдән әйтте, мин рөхсәт алдым икегезгә генә. Мин кертә алмыйм сезгә, ишекне ача алмыйм. Әгәр дә теләсәң үзең генә кер, балаларны калдырып. Анда инде. Әгәр дә инде мөмкин булса, иртәгә килсәм, мин барыгызга да рөхсәт алам диде. 4нче көнне ул ишекне ачты. Шунда Фатима анабыз аптырап китте. Аның каршында яшь, матур, күркәм бер хатын тора диде. Фатима анабыз аптырады. Мин диде, элекке көннәрне ишек артында тавышыгыз бик зәгыйфь, авыру, карт бер әби тавышын күрдем диде. Мин сезне шулай күз аладым диде. Шунда ул хатын әйтте. Мин диде, үземнең тавышым читтә ирләргә ишетелеп, аларга ниндидер ялгыш уйлар уятмасын өчен авызыма таш кабып сөйләшәм диде. Хәзер тавышны алдым, ташны алдым, шуңа шул тавыш диде. Фатима анабыз аптырады. Күзеннән яшьләр килде. Күзеннән яшьләр килде. Мин хәзер аңлыйм диде. Нинди сәбәп белән сез шушы бик дәрәҗәгә ирешкәнне аңладым диде. Шунда ул хатын борчылды. Менә Аллаһ миннән разый булырмы? Иремнең хакын үти алам микән инде дип. Ул хатын шушындый дәрәҗәдә иренең хакын үтәп, ул хатын
Ул бик булган кеше шулай уйлый. Мин иремнең хакын үти алам микән? Аллаһ миннән риза булыр микән? Мин Аллаһ ризалыгына ирешәм микән дип борчылып Фатима анабыздан сорады. Ул әйтте, шунда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең аның турында хәбәрен җиткерде. Һәм башта әйтте, күп башка хатыннар диде, син эшләгәннең бер эшен дә эшли алмый диде. Син борчылма диде. Башка хатыннар синең эшләгән эшнең кичкенә бер кисәген дә эшләмиләр диде. Вәләкин Аллаһ Тәгалә синең турында хәбәр бирде. Син җәннәттә иң беренче керәчәк хатыннардан булачаксың диде. Субханаллах. Менә шушы тәрбия. Ул аны белер өчен бармады. Ул шушы хатыннан җәннәткә ирештерә торган югары сыйфатны аңлар өчен барды. Һәм менә шушы үрнәкләрдә ул үзен тәрбияләде һәм әлбәттә бөеклеккә шул сәбәпле иреште. Инде Фатима анабыз турында сөйләп бетерлек түгел. Бүген борчыганы нәрсә? Мөселман хатын-кызларына бу бөек хатыннар үрнәк түгел бүген. Булардан үрнәк алмый. Буларның семья тормышына үрнәк алмый. Буларның тормышка карашына үрнәк алмый. Булар мисалында тәрбияләнмый. Бүген тәрбияләнә нинди мөселман кызлары да дөньяви кызларны, вообще исламда булмаган кызлар белән тәрбияләнә. Ниндидер анда интернет тулы тулган арабский принцессалар анда матур итеп киенеп йөриләр. Алар бит мөселман буларак үзләрен куялар. Ягъни бу шушы тормыш аларның тормышларына кызыгалар. Шушы иркенлекне телиләр. Инде бүген сорасаң, мөселман хатын-кызлардан Пәйгамбәрнең кызларын да белми, саллаллаһу алейхи ва салламның. Кайберләрнең хатыннарын да белмиләр. Белмәгәч нинди үрнәк, вәләкин бүген ниндидер блогерларны, артистларны бөтенесен беләләр. Аларга мөселман хатын-кызлары подписаться иткәннәр, куеп, аларның тормышларын көн саен барлап торалар. Нәрсә ашаган, кая барган, нәрсә кия, һәм аларга ул үрнәк әйләнеп бара. Һәм шундый кем әйтмеши, үзләрен мөселман дип киемнәрендә яки гамәлләрендә ислам әсәре әс калган хатыннар күмир була. Җәмгыятьтә уңышка, бизнес-вумен анда нинди дәрәҗәгә ирешкән, ниндидер организация ачкан, шушы хатыннар үрнәгендә тәрбияләләр. Ниндидер сыланып беткән киемнәр киенгән артистлар, булар үрнәк булып тора. Алар шушы хатыннарның исемен белмиләр. Җәннәттә югары дәрәҗәгә. Менә булар ирешә, тегеләр түгел. Тегеләр ул җәннәткә ирешеп булмый. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, бу Фатима анабыз турында сөйләп бетерә торган түгел. Аның бөеклеге турында сөйләп бетерә торган, ул сөйләгәннән күз алдына китереп булмый. Бүген аңа тиң хатын-кызлар шурамый. Бик сирәк, бәлки миллионга бардыр, вәләкин андый хатын-кызлар урамда йөрми, чәчерә бирми. Бардыр, вәләкин алар теге вакытта күп хатын-кызлар шундый булса, бүген инде алар бармак белән санарлык. Вәләкин инде менә Фатима анабыз Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм үлер вакытта авырый башлады. Ул авырый башлады, әкренләп авыру көчәйде, ул 2 атна тирәсе авырды, көннән-көн авырайды, аңын җыя, җыгыла, аннан аңы килә, кайбер әкренләп намазларга чыга алмый башлады, аннан айнып чыга башлады, соңгы вакытта инде башлары авыртты, шушы аңын җыя, инде бу Фатима анабызга бик авыр иде. Чөнки аларның беркән Пәйгамбәрнең авыруына ул бик каты борчылды, әле бит ул вакытта беркем дә белми. Бу аның үлем авыруы. Без хәзер сөйлибез тарих буларак, шул вакытта булды, 2 атналык авырый башлады, 2 атнадан соң вафат булды дип барысында сөйлибез. Без бүген тарих буларак сөйлибез. Ул вакытта бит берсе дә белмиләр. Бу вакыйганы әле кичерәләр, бу авыруны кичерәләр. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең авыруы көчәйгәннән көчәнде. Инде ул үлем түшәгендә ятканда шушы кызыша, аңын җыеп ала, аңына килә. Фатима анабыз янында җылап тора. Бу тагын да Пәйгамбәрбезгә саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә бу күбрәк борчу бирә үзенең авыруына караганда. Фатима анабызның борчылуы, шушы җылавы аның күңеленә күбрәк авырлык бирде. Шуңа күрә ул аны чакырып китерде, колагына бер сүз әйтте. Бу сүзне әйткән иде, Фатима анабыз тагын да каты үксеп җылый башлады. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм тагын чакырып китерде, икенче сүзне әйтте. Нәрсәдер әйтте колагына. Фатима анабыз көлеп, елмаеп, шатланып китте аның янына. Шунда Гайша анабыз сорады аннан, нәрсә әйтте сиңа диде. Ләкин бу сер мин моны әйтә алмыйм диде. Аннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм үлгәннән соң, вафат булганнан соң Гайша анабыз яңадан сорады. Нәрсә әйткән иде сиңа Расулулла? Син беренчесеннән соң син шушы җыладың, тагын да борчылдың, икенчесеннән соң сөенеп шатландың дигәндә
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem нәрсә диде беренчесендә? Синең әтиең бүгенге көннән соң бу авырулар булмаячак диде. Ягъни үзенең үләсен әйтте. Ул әйтте, Җабраил галәйһиссәлам башка елны миңа Коръәнне бер тапкыр тикшерә, бу ел 2 тапкыр тикшерде. Ягъни соңгы тапкыр. Соңгысы дигән мәгънәдә. Инде бу авырулар иртәгә булмаячак дигәндә, ул мин үләчәкмен, кызым үлемен әйтте. Ягъни борчылма, минең авыртканга бетә, иртәгә авыртмыйм мин дигәндә. Ул тынычландырырга теләде. Борчылма, кызым, бетә. Ләкин бу Фатима анабызны тагын да зур борчуга салды. Ул тагын да күбрәк елый башлады. Шуннан соң икенче тапкыр чакырды. Аннан соң елмайды. Нәрсә? Ул әйтте, минем нәселемнән минем белән беренче кавышачак, тиз арада син булачаксың диде. Шуңа күрә әзерләнергә кушты. Ул аңа сөенде. Чөнки бу бик зур авыр иде, аерылу иде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм Фатимасыз авыр, Фатима анабызга әлбәттә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән башка бик авыр булачак иде. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм аңа тиздән аның белән кушылачагын әйтте. Дөрестән дә менә бу шушы кайгы хәсрәтләр, шушы Пәйгамбәрнең авыру сәбәпле Фатима анабызның сәламәтлегенә зыян китерде. Ул бит шундый авыр тормыш, шушы мәшәкатьләр ул авырый башлады әкренләп, шушы вакыттан соң. Һәм инде асылда шушы көннән соң ул үлемгә әзерләнә башлады. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм аңа әйтте, үлемгә әзерлән диде. Ул әзерләнә башлады үлеменә. Аның дусты бар иде. Бу Әсма, Әбу Бәкернең яшь хатыны Әсма, алар дуслар иде. Дуслар иде, үкел килеп утырадыр иде Фатима анабыз янына, аның хәлен белергә шушы сөйләшеп утыралар. Һәм Фатима анабыз борчыла иде. Нәрсә өчен борчылды соң? Шушы бөек хатын. Менә мин үлгәннән соң ул беләдер иде, ничек хатын-кызларны күмәләр. Хатын-кызны күтәреп барганда, нәрсә? Кәфенләгәннән соң җәймә белән каплыйлар да, һәм җәймә хатын-кызның тәненә салынып ятканнан соң аның кайбер гәүдә төзелешенең үзенчәлекләрен күренеп тора. Ул борчылды, үлгәннән соң мине күтәреп барганда, минем башка кешеләр гәүдәмнең төзелешен күрәчәкләр дип. Ягъни бу анда кайбер җирләрнең шушы үзенчәлекләре күренеп торачак дип, ул шуның өчен борчылды. Бүген мөселман хатын-кызлары нәрсә? Ничек чишенергә белмиләр. Яулыкны былай гына бәйлиләр. Мода дип нидер салынып беткән киемнәр кияләр. Ничек кенә чишенә алмый, шуңа күрә шундый заманга җиттек, әле чишенеп тә китә алмыйлар. Инде андыйлар да бар, чөнки яулыкны былай бәйләде. Нәрсәндер күп кенә гарап илләрендә хатын-кызлар уже алгы якта, бигрәк тә бай илләрдә хаҗга барган кешеләр күрә, ничек кияләр? Яулыкны ярты башка бәйлиләр, мондагы алды чәскә прическа ясыйлар. Йөз баш буялган, битләр, иреннәр буялган, кашлар буялган, чишенеп бетә алмый әле. Әкренләп шуңа бара. Киемнәр инде әллә каян җәлеп итеп тора торган, сыннарга сыланып тора торган. Бу инде ислами түгел. Бу Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән кыямат алдыннан признакларыннан берсе. Сыйфаттан кыямат алдында нәрсә булачак? Киенгән һәм шул вакытта чишенгән хатын-кызлар булачак диде. Бу шул хатын-кызлар. Бу җәһәннәм хатыннары. Алар киенгән үзе асылда тышта материя капланган, ләкин чишенгән аларның хөкеме. Аларның күңелендә хиҗаб юк. Аларның күңеленнән хиҗаб салынган инде. Алар тыштагысын салып бетерә алмый, чөнки әле ислами тәртиптә бар, ләкин алар аңа каршы чыгалар инде күпләре. Бүгенге көндә шушы нәрсә бара. Исламда мода юк. Асылда мода дигән сүз бүгенге көндә мода нәрсә ул? Ул хатын-кызны чишендереп, мөмкин хәтле аның күл халыкка тәкъдим итү. Шуңа күрә төрле рәвештә. Быел бер төрле иде, икенче елга икенче төрле тәкъдим чишендерү, мөмкин хәтле җәлеп итә торган үзен бөтен җирләрен күрсәтү. Шуңа күрә то киендерәләр, то чишендерәләр. Инде хатын-кызлар сарык шикелле, асылда бөтен модельләр, алар ирләр булып тора. Бөтен кем сумка иҗат итә, кем ботинка, кем кием күлмәк, алар бөтенесе ирләр. Ирләр шушы киендерәләр, чишендерәләр, нәрсә тели, хатын-кызлар сарык шикелле, шулар әйткән артыннан бара. Исламда андый төшенчә юк. Исламда мода нәрсә ул? Үзенне ничек итеп матурак итеп күрсәтү. Җәлеп итә торган, игътибарны җәлеп итә торган итеп күрсәтү. Шуңа күрә исламда киенү рәвеше бөтенләй икенче шарт белән. Шуңа күрә караганда ничек кенә мине киенсәм, мине кеше җәлеп игътибарын җәлеп итмәскә тиеш. Төс белән шуңа күрә бер төрле генә төс. Шуңа күрә гәүдәгә сыланып тормаган бер җирендә белеп булмый. Кием бер җирдән дә шушы йөз тубында аяклар аскы яктан тубыктан һәм кул менән моннан гына күренә ала, һәм башка җирләр ябылып булырга тиеш.
Инде кайбер мөселман илләрендә битләрендә каплыйлар. Шушы Аллаһтан куркалар. Андый хатын кызлар да бар, альхамдулилlah. Ләкин алар елдан азаеп бара. Һәм күрә исламда мода буламы? Исламда кире ягы. Хатын кыз мөмкин хат игътибарын җәлеп итмәскә тиеш. Һәм күрә әгәр дә бер хатын кыз истимай сиеп чыгып китсә, һәм әгәр дә шушы истимай килеп кемдер игътибарын ирләрен җәлеп итә икән, аңа бөтен фәрештәләр ләгънәт кылып тора. Һәм киенүдә дә шулай. Ул киенеп чыгып китте, бүгенге көндә мөселман хатын кыз урам бар икән, бурылып карамыйча калмый, чөнки ул сыланып торган, матур, төсләр шундый, әллә каян күренеп тора кигән. Бу инде игътибарны җәлеп итә, булар Аллаһның ләгънәте астында. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, менә Фатима анабыз нәрсә өчен борчылды? Ул исән вакытта урамга чыкмады, аны урам кешеләре күрмәде. Ул үзен саклады ирләрдән. Ул үлгәннән соң шушы аны күтәреп барганда минем тәннең кайбер төзелешләрен күрерләр дип борчылды. Шунда бик борчылды. Нишләргә? Асма анабыз шунда үзенең күргән вакыйгасын сөйләде. Мин Эфиопиядә булганда шундый нәрсә күрдем. Анда шулай күмәләр икән. Хатын кызны күтәреп барганда, аның өстенә пальмадан шундый каплама ясыйлар, аның өстенә материя куялар. Ягъни хатын кыз күренми, аның гәүдә төзелеше күренми. Шунда Фатима анабызны сөенде. Аллаһның рәхмәте булсын, минем бу мәшәкатемне, бу борчуымны шишәргә ярдәм иткән дип аңа шушы бик сөенде. Һәм инде үзенә васыят итеп калдырды. Мин үлгәннән соң мине шулай күмәчәксез диде. Бүген без җир йөзендә бөтен мөселман хатын-кызлары шулай күмелә. Фатима анабызның борчуы аркасында ул кертеп калдырган гадәт буенча үлгәннән соң без хатын-кызларыбызны күтәреп барганда аларның өстенә шундый, кайдан ишек инде. Иң мөһиме башта каплыйбыз, аның өстенә материя куябыз һәм ул күренми, анда бөтенләй күренми һәм кабергә салганда да ул материяны тотып мөмкин хәтле саклыйбыз. Даже кафенлек белән дә аны күрсәтмәскә тырышабыз. Инде ул борчылды, әле ул гына түгел, көндез күтәреп барсалар мине күрәләр диде. Шуңа күрә васыять итеп калдырды. Үзен үлгәннән соң жуарга, шушы Асма белән иң якын дусты белән Алига кушты, үзенең иренә. Башка шит кешеләргә үлгәннән соң да даже башка шит хатын-кызларны күрүен теләмәде. Шуның хәтле уялды, борчылды. Менә хатын-кызлар шуннан үрнәк алсалар иде. Безнең исән вакытта моның өчен борчылмыйлар, үзләренең киенеп йөрүләре турында. Ул үлгәннән соң борчылды һәм васыять итеп калдырды, менә шушы ике кешегә жуарга. Һәм үзен күмәргә төнне кеше күрмәсен аны күтәреп барганда, ул бит җавап бирми. Ләкин иман шундый дәрәҗәдә. Иман борчылдыра моның өчен. Хакыйкатта ул кыямәт көнне җавап бирми моның өчен. Үлгәннән соң нәрсә инде? Менә безнең иман шундый нәрсәсе. Син җавап бирмисең. Безнең иман шулай дип уйларга бирә. Аның иманы ул югары иман. Ул үлгәннән соң да үзен шулай күрүен теләмәде һәм җуарга кушты Асма белән Алига. Шушы кич белән караңгыда күмәргә. Һәм шулай булды да. Ул кич белән үлде, җудылар кич белән. Инде караңгы төшкәч аны күмделәр. Менә шушындый бик хатын. Без әлбәттә тагын да күбрәк сөйләргә тиешбез. Аның вакыйгаларын, ул нинди вакыйгаларда булган, нинди сынаулар үткән. Менә шулар үрнәгендә безнең кызларыбыз, хатыннарыбыз тәрбияләнсә иде. Шушылардан үрнәк алып, алар иншалла югары дәрәҗәгә ирешсәләр иде, иманнарын ныгытсалар иде. Һәм иншалла фақат шушы юл белән барсалар гына алар Аллаһның ризалыгына һәм җәннәтләренә ирешәчәкләр. Аллаһ Тәала насыйп итсен. Инде безгә дә хатыннарыбызны, кызларыбызны шушы үрнәктә тәрбияләсәк иде. Хатыннарыбыз, кызларыбыз да шушы үрнәктә тәрбияләнеп, хатыннарыбыз югары иманга ирешсәләр иде. Аларның иманы безгә дә бәйле, семьяда ир белән хатын әгәр дә икесе тырышмаса, югары дәрәҗәгә ирешеп булмый. Шуңа күрә шундый камил хатыннарга ирешеп, үзебез дә камиллеккә ирешсәк иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.